Шәүкәт Галиев, солдат әби. Җиңү көнендә өйгә безгә котлаулар килә. Иң күбесе әбигә. Абыйлар солдат була, әтиләр солдат була. Аларның аңа була, әбиләр ничек була? Күз алдына китерәм, әби солдатны күрәм. Алып кышын бәйләгән, энемне җитәкләгән, бидон тоткан кулына, урын юк мылтыгына, кыстырган култыгына. Кызык күрәм дә көләм, үзенә сөйләп бирәм. Әби көлде аз гына, утыртты үз алдына. Сөйләде яшагында, әти дә юк чагында. Ничек сугышка барган, ничек орденнар алган. Әби булган учучы, беләсеңме? Учучы, бомбалар ыргытучы. Күренмичә беркемгә очып йөргән гөл төнне. Зениткалар дүп-дүп-дүп, пулеметлар тыр-тыр-тыр. Әбием бомбаны дошманнарга ыргытыр. Күз алдына китерәм, инде мин булай күрәм. Самолетта утыра, әби ура кычкыра, бомбалар ташлап тора. Мин яза белмим әле, әбием сөйләгәнне рәсем итеп төшердем, үзенә илтеп бирдем. Җиңү көненә дидем, бу сиңа котлау дидем.